Иртен иртүк малларны улы белән килене эшкә кадәр карап китсәләр дә, өлкән әхли уленнарында кул кушырып утырасы килми. Юныс аганың барысына яңадан карап чыгып барлау гадәте бар. Гомер буе мал-туар асрап яшәгән хуҗалар бүген лаеклы ялда булсалар да, яшьләргә генә ышанып тормый. Елдан-ел малларның баш саны арттыру да аларның фикере. Юныс ага үз куллары белән чигендер турагычны да ын тегермәнендә ясап куйган. Авырлыклары була инде, барыбер терлексез булмый бит авыл җирендә торырга. Әгәр тырышсаң, мөмкинчелекләр бар, хәзер эшләргә иренмәсәң бар да яхшы, авырлыкларын кисеп була. Терлек азыгына килгәндә ничек? Терлек азыгын җәй көне әзрәк утырсаң, күбрәк йөрсәң, азык хәзерләргә була. Кырда пешәннәр күп, җылгалар, буш җирләр күп, шабырга, җыярга мөмкинчелекләр бар. Бик күп итеп хәзерләп калырга була. Дәүләттән шәхси ярдәмче хуҗалыкны үстерүгә ташламалы кредит бирелә башлагач, Юныс ага һәм Роза ханым Әхлиуллиннар аны авылда беренчеләрдән булып ала. Өлкәннәрнең теләген төп нигездә үзләре белән бергә гомер кичерүче улы һәм килене дә хуплый. Әлеге акчага Әхлиуллиннар таштан зур иркен абзар салып куя. Менә хәзер дәүләт тарафыннан инде ЛПХлар килеп чыкты, судылар, бирәләр бит инде булышалар, ярдәм итәләр асраган кешегә. Менә без аларны файдаланып, үзебезгә терлекләр сатып алдык һәм гаилә фермасы мисалында терлекләр асрауыбызны дәвам итәбез. Әгәр асрамасаң, ярдәмче хуҗалык булмаса, яшьләргә авыррак, яшьләргә булышырга тырышабыз инде. Электән үк терлек туарны күп асрыйлар Әхлиуллиннар. Мөмкинлекләр арткач 20 баш үгез сатып алып тазартып иткә тапшыра башлыйлар. Күп мал асрауның файдасы зур ди хуҗалар. Юныс ага кирем белән чыгымны исәпләп тә куйган. 10 меңгә алсам, бер ел асрыйм мин аларны. Бер елда алар инде 3 айлык, 4 айлык бузаулар алам мин алганда. Алар ел жарымнан суябыз инде без алар яшь жарымнан. 2,5 сентнер идләр чыга. 2,5 сентнер итне сатам мин, 240 сумнан сатабыз. Менә файдасы бар. Эшләгәннең ашы да бар ди халык. 2 катлы яңа таш йортны Әхлиуллиннар терекләрдән алган табышка өлгерткән. Киләчәктә максатлары исә малларның баш санын тагын да арттыру.